Галимжан Галиманов. Албастылар. Үшінші кисәк. Бірінші бүлек. Бу юлы Халим албастылар утарын бик җиңел тапты. Ходай Тәгалә үзе булышып торды аңа. Әллә каяңына атлы юлчы килеп чыкты. Урман сукмагы да бу көнне мәрхәмәтле иде. Әйләнгештән уратып йөртмәде, адаштырып та интекттермәде. Ялгыз күке тавышын тыңлап барды да барды Халим. Күкеләрне яратмаган булалар. Ә бит алар җан ияләре, табигать балалары. Табигатьнең иң моңлы күзәнәгеннән яралган җаннар. Урманны күкедән башка күз алдына китерү мөмкинме соң? Юктыр. Ә чынлыкта исә күке урманның җаны, сулышыдыр әле. Әнә ничек авыр һәм ахлы бу сулыш. Кәк-күк. Кәк-күк. Күкеләр юкка чыкса, урман да афәткә юлыгыр төсле. Үзенең җаныннан, бәгыреннән мәхрүм калыр, тын сулышыннан язар төсле. Халим әнә шул җан бертегенә ымсынып, аның аваз сулышына сихерләнеп барды. Үтә дә моңлы сагышлы иде бу кыш. Чынлыкта ул кышта булмагандыр. Чөнки Халим күпме барса да тавышка барып җитә алмады. Бу моң һаман бер ераклыкта яңгырады да яңгырады. Кәк-күк. Кәк-күк. Халим шул тавышны чамалап барды да барды. Шулай кәк-күк моңына әсәрләнеп, урман төпкелендәге таныш алачыклар янына килеп чыкканын сизми дә калды. Гөләш еламады. Елыйсын авылда елап бетергән ахры. Халим берничә мәртәбә үлмәде микән дип, кулындагы төргәкне дә ачып карады хәтта. Ярты көнлек сәфәр нык талчыктырган. Урманнан да күңеле кайта башлаган ахры, бу шомлы дөньядан Халим тәмам ялыкты. Өстә кояш, җылы якты игелекле күк, аяк астында дымсу, салкынча һәм чиркандыргыч сукмак. Бүре сукмагы. Кеше аяк баскан җир түгел бу. Ләкин урман Халимне тамчы да куркытмый. Иң явыз бүре дә беренче булып кешегә ташланмый. Иң әшәке, төпсез сазлык та үзенең ризалыгын алмыйча кешене йотмый. Әйе, үз-үзеннән өметен үзгән адәм затына гына каныга табигать. Күңелендә ышаныч өмете сүнмәгән кешене хөрмәт итә ул. Ярдәм итмәскә дә мөмкин, әмма зыян салмый. Тукта. Ә Халимның күңелендә өмет бармы соң? Яшәү дәрте бармы? Авылдагы хәлләрдән соң берәр бертик ышаныч калганмы анда? Калган әлбәттә. Ул ышаныч өмет майының үлгән чагында әйткән әбиләргә хәбәр ит дигән сүзе булып калган. Әнә ул. Очсыз-кырыйсыз урман артыннан ишетелгән күке тавышы булып, җан бәгырне телгәләп, иңрәп яңгырап тора. Халим юлда авыл хакында, майя хакында, әнисе хакында, хәтта гөләш хакында да уйламаска. Булай да әрнеш тулы йөрәген телгәләмәскә, җан рухын рәнҗетмәскә, кимсетмәскә тырышты. Күбрәк урман хакында, андагы албастылар утары хакында, алдагы тормышлары хакында уйланды. Әмма урман белән бәйле уйлар тагын да газаплырак булып чыкты. Кая бара ул? Нигә бара? Ярый кая барасын белсен дә ди. Ни көтә аны кара сихер уясында? Үзенең язмышы аянычлы булды. Ә менә гөләшкә, газиз сабыена ни юрап бара? Аны афәткә юлыктырырга алып барамы? Бу күке тавышы бәлки зәхмәтле сихердер, амдыр. Бәлки нарасыйга сихер кагылып та өлгергәндер инде. Әнә бит ничек мәрткә киткән. Гомердә йокламаган йокысын йоклый. Гомердә күрмәгән төшләрен күрә, елмайган була. Әнисен күрәдер, майыны. Эх, майя, майя. Ник кешеләргә ышандың соң син? Нигә аларны күңелеңә якын җибәрдең? Ник җаныңны үзеп бирдең? Ә алар җанга җан белән кайтарыр урында, җанга кан белән таш белән кайтардылар. Эх, майя. Алда ни генә көтсә дә, Халим барысына риза. Майысын тартып алган дөньядан ерактарак кына булсын. Ничек тә күнегер түзәр әле. Әбиләрдәге кара сихерне генә җанга якын җибәрмәскә иде. Үзен албастылар сихеренә бирсә, гөләшне югалтачак ул, билләһи, югалтачак. Халим утардагы албастылар белән көрәшергә дә, алышырга да җыенмый. Ул алар белән бергә яшәргә тырышачак. Майя хакына, гөләш хакына булса да, карчыклар Халимгә тимәячәкләр,
Бәлки, ярдәм дә итәрләр әле. Ялгызы гына ничек үстерсен ул гөләшне? Аны ничек тә үстерергә, аякка бастырырга, кеше итәргә кирәк. Соңгы сулышында Майя да әйтте бит, гөләшне ташлама диде. Әнә Майя үзе дә урманда үскән, гөләш тә үсәр. Әнисе кебек матур булып, батыр булып үсәр. Җәнлекләрнең, агачларның телен белгән, кешеләрнең күңелен, җанын тоя алган, үз язмышын үзе хәл итә торган гүзәл кыз булып җитешер. Сихерне кире кайтарып, дөньяга тылсым өләшеп яшәр. Әлбәттә инде, албасты карчыклар аны әтисеннән айырырлар. Хәлимнең үзен сихерләп, берәр караңгы почмакка ыргытырлар. Шулай бик күп еллар узар. Гөләш үсеп буй җиткерер, аннары әтисен бу кара сихердән юлып алар. Алар бик бәхетле булырлар. Икенче бүлек. Карчыклар Хәлимне үз алачаклары алдында берни булмагандай шикләнебрәк, хәтта сагайырлык дәрәҗәдә тыныч каршы алдылар. Аларның бу сабырлыгын һич кенә дә әйбәткә юрап булмый иде. Димәк, бу сихер ияләре барысында белә инде. Әнә бит шулай булырга тиеш кебек, бер сүз әйтми-нитми, тыныч кына килделәр дә Хәлим кулындагы гөләшне үзләренә алдылар. Аннары ишарәләп кенә Хәлимне алан читендәге озын өстәл янына чакырдылар. Анда ризык тәгамның исабы-хисабы юк. Ысланган ит өеме янында пар бөркеп торган бәрәңге измәсе, урталай сындырып куелган кара икмәк, тоткасы сынык чынаякта мөлдерәмә тулы сөт, яшел суган кыяклары, бүтнек яфраклары. Хәлим ялындырып тормады, шундук өстәл артына барып утырды, икмәк сыныкларына үрелде. Гөләшне алачыкка алып кирип киттеләр. Иштән мәдер килеп сөйләшкән тавышлар гына ишетелеп тора башлады. Сабый бер ара шыңшып булашты да тынды. Тамагы туйгач, тагын йокыга китте ахры. Капкала балагач Хәлимнең арыган тәненә хәл керде. Җаны да тынычланды, күңеле үз урынына утыргандай булды. Менә бит ничек килеп чыкты. Карчыклар әйбәт кенә каршы алдылар. Бигрәк тә гөләшне шундук үз иттеләр. Хәлимне дә читкә тибеп, кимсетеп үртәп тормадылар. Сихер мазар җибәреп тә бимазаламадылар. Сихерләре бар гына түгел, көчле, йөгәрле икән әле. Әнә бөтенесен дә белеп торганнар. Майя турында бөтенләй сорашмадылар. Белмәсәләр, сорашырлар иде. Аның үлеме белән килешкәннәрме? Хәлимнең килүен каян белгәннәр? Менә бит табынга кадәр әзерләп куйганнар. Хәлим тирә-ягына күз салды. Иң элек аның игътибарын бурасы җимерек, тәкәсе сынык кое җәлеп итте. Эшне кыйдан башларга кирәк, дип уйлап алды ул. Саман алачык нык күренә, әмма аның да түбәсен рәтләштерәсе бар. Ерактагы абзар куралар, бакчалар үз урынында кебек, аларга да кул тидерми булмас. Гомер буе яшәячәк урын бит бу. Ничек кенә арыган талчыккан булса да, Хәлим йөрештереп килергә булды. Яшел мүк белән капланган черек бүрәнәләренә сак кына тотынып, кые күзенә үрелеп карады. Борынына тынчу ис килеп бәрелде. Әмма Хәлим йөзен читкә алмады, кые янында торган иске чиләкне төшереп, су җыйды, аннары изүләрен ачып җибәрде, пыш-пыш килеп юына башлады. Хәл кереп, сулышлар иркенәеп дөнья яктырып киткәндәй булды. Хәлим утар буйлап сәяхәтен дәвам итте. Абзар ягыннан ниндидер җылы нурланыш тыйып барды ул. Үзе дә аптырады. Бу утарда авылдагы кебек түгел. Ул монда дөньяны, табигатьне бөтенләй башка төрле кабул итә. Бүтәнчә аңлый, юк, аңламый, тоя гына. Әйе, тоя. Утар дөньясын бары тик туйым, сизем аша гына аңлап-аңлатып буладыр. Хәлим белә, бу хәл ике каршы күп еллар буе тудырган сихри шаукын галәмәте. Тагы шуны да белә. Бу утарда ул үзе дә ниндидер күтәренкелек кичерә. Дөресрәге, аның күңеленә дә серле рухи сыйфатлар иңә. Алар белән бергә илаһи сихер агыла. Ул үзе дә ниндидер бер сихерчегә әверелә. Шулай булмаса, туяр идемени ул абзардагы җылы нурланышны. Шул вакыт лапас ягыннан тыйнак кына ат кешнәгән тавыш ишетелде. Хәлимнең арыган җаны шундук калкынып, хәтта талпынып куйды. Бу Майяны җирләгәннән соң аның беренче мәртәбә елмаюы булгандыр. Аксай бит бу. Аксай исән. Хәлим адымнарын тизләтте. Абзар капкасын ачып җибәрүгә, аның каршына пышкырына Аксай үзе килеп чыкты.
Исәнме, Аксай? Ат баш чайкап җавап бирде. Дымлы борынын Хәлимнең култык астына төртте. Онытмаган. Хәлим утарда яшәгән чакларында һәр вакыт кесәсенә ипи сыныгы тыгып йөри иде. Үткәндә-сүткәндә шул сыныктан Аксайга да өлеш чыга. Шуны онытмаган малкай. Хайваннарны акылсыз дигән инде, бәлки әле ул хайван да түгелдер. Албасты сихире теләсә кемне, теләсә нинди хайванга әверелдерә ала ди бит. Хәлим моны яхшы белә. Беренче килгәндә үзе дә мәхлук җан иясенә әверелеп бетә язган иде. Майы булмаса, майы аның күңелен кузгатмаса, бәлки Хәлим дә шушы Аксай кебек сасы абзар пычмагында пышкырынып торган булыр иде. Майя. Эх, Майя. Хәлим ышана. Бөтен барлыгы белән урман сихреннән туган булса да, Майя хәзер җәннәтнең иң түрендә. Оҗмахның бөтен матурлыгы, изгелеге аның карамагында. Ул бит гомерендә бер җан иясендә рәнҗеткән кеше түгел иде. Ул җирнең асыл бер фәрештәсе иде. Аны таш белән. Хәлимнең күңеле тулды. Күзләренә яшь килеп тыгылды. Елап та җибәргән булыр иде. Аксайның мөлдерәмә карап торган күзләреннән кыенсынып, үзен кулга алды. Башын читкә борып, абзардан чыгып китте. Тышта аны койрык чәнчеп чабып килүче бызау каршы алды. Маңгаендагы кашкасы булмаса, Хәлим аны да кара сихер галәмәтенә юраган булыр иде. Әнә шул актап, ак йылдыз бу чым кара бызауны җиргә, менә шушы утарга, гамле тормышка мөнәсәбәтле итә дә инде. Син кем тагы? Каян килеп чыктың монда дигән кебек, бер мәл сынап карап торды да, ничек пәйда булса, шулай ук чаптырып китеп тә барды ул. Хәлимнең күңеленә җылы йөгерде. Димәк, бу утар әле үз көчендә. Монда эш майтарып та, гомер кичереп тә була. Ул ары барып тормады. Тагын бер мәртәбә утар капкасы башыннан карап торган Аксайга күтәрелеп бакты да, арыган тәнен чак-чак җыеп, кайчандыр үзе яшәгән саман алачыкка төбәп китте. Анда барысы да әзер иде инде. Ишенә вак печән тутырылган түшәк мендәрләр дә, шуен табакка чүмәкәй итеп салынган җылымсас су да, аппак сөлгеләр, җәймәләр дә. Хәлим бөтен юл авырлыгын үзенә җыйган аякларын суда чайкап алды да, чишенеп тә тормыйча сәкедәге түшәккә ауды. Аның сизгер борынына Майя исе булып хәтерендә калган печән исе килеп бәрелде. Тагын елыйсы килде. Бу юлы ул күңеленең бөтен тышауларын чишеп җибәрде. Әмма акырып-бакырып елап та ятмады. Басылып кына сулкылдап, үзгәләнеп елады. Хәлимнең бу үзгәләнүен сизгән кебек, кайдадыр тагын бер җан әсәре сыктый башлады. Әнә бит ул. Күрше бүлмәдә анасының күкрәк сөтен юксынып, кызы Гөләш елый. Хәлим аны ишетми, әмма бөтен барлыгы белән туеп кына калмый. Үз бәгыренә, үз язмышына ала. Кичә ничек кенә арыган булса да, Хәлим бик иртә уянды. Иң беренче уе Гөләш хакында иде. Сикереп торды да тышка атылып чыкты. Бик тә кызын күрәсе килде аның. Ничек ул? Исән саумы? Әнисендә, әтисендә юксынып беткәндер инде. Көтә булгандыр. Нигә килми инде минем яңа әтием ди торгандыр. Хәлим саман алачыкны кое ягыннан урап, карчыклар яши торган бүлмәнең ишек төбенә килеп чыкты. Йыгылыплар китә язды. Стена буендагы бала арбасында кояшның беренче нурларында назланып, тишендә кемгәдер елмая аның сөйгән кызы, җан кисәге, бәгыр җимеше йоклап ята. Янында беркем дә юк, тирә-як тып-тын. Тукта, нишләп тып-тын булсын? Әнә бит бөтен аланны тормыш, яшәеш тавышлары шыплап тутырган. Ниндидер моңлы, ягымлы, дәртле җыр яңгырап торган кебек. Шунда гына Хәлим утардагы җанлылыкка, хәрәкәткә, тормышка менә игътибар итте. Утар әбиләренең берсе абзардан сыер куып чыгып бара. Шул ук кыла сыер. Хәлим теге вакытта аның белән күп михнәт күрде. Икешәр-өчәр көнгә китеп улага иде хайван. Сөте тулышып, имчәкләре сызлый башлагач кына кайта иде. Аксай кайдасың? Аксай күренми. Аның каравы кичәге бызау бер каяда китмәгән. Әбиләрнең икенчесе аны озын аркан белән алан уртасындагы яшь юкәгә бәйләп булаша. Батырларны күмәрлек булып үскән яшь үлән бызау өчен бер дигән азык.
Шунда ук агач ялгашта су тора. Әмма бызау үзе бу тормышыннан разый түгел ахры. Күпре бүскән сусыл үләнгә бурында төртмичә, теге әби артыннан калмый йөри. Әбекәй исә бызау хакында онытып, абзардагы китәклеккә кирип китте. Аннан унлап тавык куып алып чыкты. Алдан ук әзерләп куелган җим табагын китереп куйды. Бүтән нәрсә нәкъ авылдагыча. Бу карчыкларны да һич албастыр уклы сихерчеләр дип уйламассың. Әнә ничек юаш, басынкы гына йөреп яткан булалар. Әллә үзгәргәннәрме? Юктыр. Карчыкларның мондый юашлыгы, басынкылыгы Хәлим белән бәйләнгән булырга тиеш. Алар Хәлимнең нигә килгәнен беләләрдер. Шуңа да артык борчылмыйлардыр. Хәлим үзе дә үзгәрде бит. Ул инде 2 ел элеккеге дуамал, башын югалткан гашыйк егет түгел. Ул кешеләргә нык кына рәнҗегән, әмма дөньядан ваз кичмәгән, яшәүгә дәрте сүнмәгән бер бәхетсез җан. Ничек кенә кусалар да, бүтән китмәячәк ул моннан. Ахыргы көннәренә кадәр кызы белән шушында яшәячәк. Бу яклап Хәлимнең карары нык ачык. Карчыклар белән тарткалашып торырга җыенмый ул. Алар үзләре дә Хәлимгә хәйрхах торалар. Аларга да ярдәмче эшче кулы кирәк түгелмени? Әнә бит кыелары җимерелгән, алачыкларына, абзар кураларына күптән инде ирләр кулы тимәгән. Хәлим эшне кыйдан башларга булды. Су тормышта иң мөһиме. Утар өчен кирәк булган суны ерак чишмәдән ташып булмый бит инде. Күк чәчәк чишмәсеннән. Хәлимнең хәтеренә килт итеп әткәсе килеп төште. Аның каберенә дә барып килергә кирәк икән әле. Хәл-әхвал сорашып килергә кирәк. Ничек ул анда? Рухы Майя рухы белән очрашкандыр инде. Майя барысында сөйләгәндер. Кызлары турында, Сания турында сөйләгәндер. Хәлим бу юлы күңеленә бушанырга ирек бирмәде. Әткәсе, әнкәсе Майя хакындагы уйларын көчләп куып җибәреп, кое янында аркылы-торкылы яткан черек бүрәнәләргә барып ябышты. 3нче бүлек. Хәлим утардагы тормышка бер атна эчендә күнегеп җитте. Эштән куркып, яисә качып йөри торган кеше түгел ул. Ачы таңнан алып, караңгы төнгә кадәр кара хезмәттә булды. Карчыкларның эш кушканын көтеп тормады. Үзе дә алар белән мөмкин кадәр аралашмаска тырышты. Иртә кичен табын артында очрашалар, көндез күрше бүлмәгә кирип кызын сөеп чыга. Хәлимнең албасты карчыклар белән мөгамәләсе шунда бетә. Алар хәзер албастыларга охшамаганнар да. Өскә очлаеп киткән кара башлыклары, шулай ук кара күлмәк җиләннәре һәм көннәр буе бер авыз сүз дәшми, караңгы рух, шәүлә кебек утар буйлап йөрүләре генә аларның гадәти адәм затыннан булмауларына ишарәләп тора. 2 көн дигәндә Хәлим кыены чистартып, бурасын яңартып, баганаларын утыртып, чылбыр бауларын алыштырып куйды. Юынырга кулай булсын өчен, кые янына өр-яңа агач ялгаш әмәлләде. Сынап карарга теләгәндәй, шунда ук шишенеп юынып талды. Икенче эш итеп абзар кураны карады. Ел буе җыелган тиресне чыгарып, бакча басу буйларына ташып куйды, лапас баганаларын ныгытты, утар кыймаларын төзәтте. Түбәсенә яңа баштан юкә кайрысы тизеп чыкты. Абзарда йөргәндә күңелен һаман бер сорау бимазалап борчып торды. Аксай кая китте соң? Хәлим аны беренче көнне күрде бит. Әллә күрмәдеме? Юлдан миңрәүләнгән башына берәр төрле зәхмәт суккан чак булдымы? Юкла. Ат изе, ат исе бар бит абзарда. Хушын хәтерендә югалтмады бугай. Шулай да карчыклардан сорарга батырчылыгы җитмәде. Бу сорау аның күңелендә җавапсыз килеш эленеп калды. Хәлим шулай ук мунчаны, кар базын, ашлык келәтен тазартты, бакчаларны рәткә салды, юл сукмакларны басып киткән әрекмәннәрне чапты, үй тирәләрен сырып алган куакларны турап ташлады. Атна ахырында мунча яктылар. Кые суы тынып бетмәгән иде әле. Шуңа күрә Хәлим юынырга суны күк чәчәк чишмәсеннән ташыды. Якында гына әтисенең кабере. Аның янында Хәлим шактый юанды. Сөйләшеп утырды. Дөресрәге үзе генә сөйләде. Әтисе дәшмәде. Хәлим шунда тагын бер танышын, утарда яшәп калган телсез әпәне исенә төшерде. Кайда икән ул хәзер? Җир куенында ята микән? Алай дисәң, якын тирәдә бүтән кабер күренми. Хәлим ялыннан чәчәк җыеп, әтисенең кабере өстенә салды. Күңеле булды. Торып, чишмәгә юнәлде.
Чилекләренә су тутырып утарга кайтып китте. Бер атнада үтте, ике атнада. Хәлим күңелендәге авыр яра бөтәшеп, газаплы хатирә булып кына калды. Авыр эш һәм урман һавасы үзенекен итте. Хәлим тынычланып, утардан читтәге дөньялар хакында да уйлана башлады. Карчыклар сөйләшми, зыян-мазар салмасалар да, һаман әле Хәлимгә ачылып бетмиләр. Хәлим гүя тынлык, ялгызлык сулап яши. Бердән-бер куанышы гөләш. Буш вакыт дигән саен ул карчыклар торган алачыкка ашыга. Кызын кулына алып, аның белән шаярган, уйнаган була. Иң мөһиме, кызы белән рәхәтләнеп гәпләшә. Тегесе дә янында газиз җан барлыгын тыеп, бытты-бытты килеп сөйләшеп ята. Хәлимнең күңеленә кара шом көтмәгәндә килеп керде. Үрмәләп керде дә, булай да изаланып теткәләнеп беткән бәгырен ярсып кимерә башлады. Ул кара шомга Хәлим кайчандыр яшен суккан сихер алачыгы урынына утыртылган багана янында тап булды. Утарда 2 атна гомер яшәгәннән соң гына шәйләп алды аны Хәлим. Кеше биеклегендәге бу багана сихер алачыгының янып күмерләнгән ниргәсеннән кисеп алынган иде. Хикмәт баганада гына түгел, аның күмерләнеп каткан тәненә уелган тамгаларда иде. Пычак очы белән тырнап 2 сүрәт төшерелгән. Аякларын, кулларын як-якка җибәреп басып торган олы кеше сүрәте белән бала рәсемендә Хәлим шунда ук гөләш белән үзен таныды. Хикмәт әле бу 2 рәсемдә дә түгел. Олырак тамганың аркылы-тыркылы сызып куелган булуында иде. Шунда ук албастылар тамгасы түгәрәк эченә алынган тәре. Бала рәсеме дә буҗра эченә алынып, сихер зәхмәттән саклап куелган кебек. Хәлим ни уйларга да белмәде. Аңа берәр төрле начарлык янымы? Нишләргә, ни кылырга? Әллә сиздермәскәме? Хәлимнең күңеленә шом, курку керүен бу албастылар барыбер сизәчәкләр. Һәм берәр чара күрергә тырышачаклар. Хәлим кара шом белән 2нче мәртәбә кайчандыр телсез әпе яшәгән алачык төбендә очрашты. Бөтен утарны айкап чыгып та, бу иске, яртылар җиргә сеңгән алачыкка керми калган иде ул. Күңеле тартмаган иде. Кайчандыр әткәсе яшәгән урынга кагылып, күңелендәге авыр хатирәләрне кузгатасы килмәдеме? Бер көнне шушы алачык ягыннан узганда, ул чып-чын кеше эзләренә тап булды. Бу арада яңгыр яуганы юк. Шуңа күрә көлсу туфрактагы аяк эзләре аермачык булып ярылып яталар. Хәлим төгәл белә, бу эзләр аның үзенеке түгел. Карчыклар бөтенләй дә ялан аяк йөрмиләр. Аннары алачык төбендәге үләннәр тапталып, таргына сукмак та хасил булган. Шики юк. Әле күптән түгел генә кемдер яшәгән бу алачыкта. Әнә ишек тирәсендә бер бөртек тузан да күрмәссең. Һәр җирдә кеше кулы, кеше күзе сизелеп тора. Хәлим бер үткәндә җай туры китереп, алачык ишегенә аркылы кагылган киртәне алып атты. Аннары ишекне төбенә кадәр ачып эчкә үтте. Анда аны чып-чын кеше исе, кеше рухы каршы алды. Кемдер сәкедәге түшәктән бая гына торып чыгып киткән кебек. Тахта өстәл өстендәге икмәк сыныклары катып та өлгермәгән әле. Кемдер яши монда. Кемдер яшәгән. Элеккеге телсез әпәме, әллә башка берәүме? Хәлим алачык ишеген сак кына ябып чыгып китте. Бу тирәдән ераккарак китәргә ашыкты. Әмма күңеленә кереп уялаган теге карашымнан берничек тә котыла алмады. Көне буе телсез әпә хакында, каядыр китеп юкка чыккан Аксай хакында уйланып йөрде. Төнлә дә күзенә йокы кермәде. Иртәгесен ауга чыгам дигән булып, Хәлим сәфәргә кузгалды. Ау кирәк-яракларын алдан ук әзерләп барлап куйган иде. Алачык каршындагы өстәлдән берничә тәгам ризык, икмәк белән 3-4 йомырка алып, юл капчыгына салды да, карчыклар белән күзгә күз очрашканчы дип, җәһәт кенә атлап, Күкчәчәк аланына китеп барды. Утардан читкә чыга торган бөтен юлда шул Күкчәчәк аланы аша уза. Бу әйбәт тә булды. Хәлим әткәсенең каберенә барып, аның хәйр фатихасын алып килде. Кайчандыр үзе печән чабып йөргән инкүлекне узды. Шишмә алдына тезләнеп, үзе белән алган шешәгә су тутырды, битен юды. Чәчләрен, җитү сакал-мыекларын сыпыргалады. Аннары Аллаһумма бика асулу ула бика ахулу ва бика асируны укып, тау култыгы буйлап кайчандыр әткәсе белән балык тотып йөргән таныш күл буена төшеп китте. Нишләптер күңелендәге шым шунда таралыр, телсез әпә һәм Аксай белән бәйле олы сер дә шунда ачылыр кебек иде.
Ләкин 2 сәгатьлек сәфәрнең нәтиҗәсе дә, мәгънәсе дә булмады, күл буенда җан әсәре күренмәде. Шулай да, нидер сизенгән кебек, Хәлим иренмәде, күлне әйләнеп урап чыкты. Тәмам арып, алҗып, кеше биеклеге булып үскән камышлар ышыгына җәелеп утырды. Булган ризыгыннан өлеш чыгарып капкалап алды, җылына башлаган шишмә суыннан авыз итте. Алдындагы ипи валчыкларын үрелеп суга сипте. Берничә маймыш кул ишарәсе белән үк шул икмәк валчыкларына ябырылды. Аһа, балык хәтсез икән монда, килгәләп йөрергә кирәк әле, кышка күп итеп киптереп куясы, дип уйлап алды Хәлим. Киләчәктәге тормышы хакында кайгыртып. Чалкан төшкән килеш бераз уйланып кына да түгел, сагышланып яман сулап ятты. Тагын майысы исенә төште. Уйласа да уйлады, уйламаса да уйлады. Күңеленең иң түрендә ниндидер ачы бер әрнеш булып сызылып тик тора бу җәрәхәт. Мәңге дә бетмәс, төзәлмәс кебек ул. Бу җәрәхәт янында икенче бер җәрәхәт туып килә. Әлегә ул җәрәхәт яра ук түгел, әмма авырту, сызлау бар инде. Аның исемен әлегә үзе дә белми Хәлим. Дөресрәге белә ул, әйтергә генә курка. Әйе, соңгы көннәрдә аның күңеленә борчу, хәтта курку керде. Нәрсә булыр аның белән? Карчыкларга ышаныргамы, юкмы? Әллә кайсы төше белән генә сизә Хәлим, сизә, әмма берни эшли алмый. Карчыкларга каршы торырлык сихер кайтару әфсеннәрен белсә икән ул, күңеленнән кабатлап йөргән берничә дога гына ярдәм итмәс шул. Әле дә хәтерендә, авылда чакта Майя янына урман карчыклары килеп киткәч, әнисе яшьләргә шундый дога өйрәткән иде. Бу догадан соң чынлап та күпмедер җиңел булып китә, күңел тынычланып кала. И Тәңрем, сорыймын синнән, адәмнәрнең, пәриләрнең, фәрештәләрнең Раббысыннан, адәмнәрнең барча хайваннарның патшасыннан, күңелне аздыручы шайтанның явызлыгыннан, кешеләрнең вә җеннәрнең йөрәкләренә вәсвәсә салучы шайтаннан вә сихерче хатыннар сихреннән сакла. Алар Майя белән икесе мич буендагы эскәмиягә утыралар да, шун дога укыган кебек учларын алга сузып, Сания артыннан кабатлыйлар. Майя бигрәк тә бирелеп укый. Бөтен барлыгы белән ышанып кына түгел, инанып укый. Менә Майя укып бетерә дә, битен сыпырып, Хәлимне, Санияны сискәндереп идәнгә тезләнә һәм иренә карап. Урман сихрен урман әфсене белән генә кайтарып була. Хәзер минем арттан кабатла, ди. Аннары ике кулында баш очына шуеп, үзе генә белгән әфсенгә керешә. Хәлим исә күңеленнән генә кабатлап бара. Су анасы сулу сакал, җир анасы җирән сакал, күк анасы көрән сакал, урман анасы бирән сакал. Мине ашама, мине эчмә, котым буйлап җанга төшмә. Тәңре хакына, җир су хакына, эчсәң менә шуны эч. Капсаң менә шуны кап. Сихреңне куарга миннән башка урын тап. Име тома шул булсын, мәрхәмәтле кул булсын. Шулай ди дә Майя башыннан бер чәч бөртеге суырып алып, ачык тәрәзә аша җилгә очыра. Әллә каян гына Хәлим үзе килеп чыга. Янәшәсенә тезләнеп утыра да Майядан сораша башлый. Сихерне кайтару өчен аны танырга, күрергә кирәк бит әле. Син шуны өйрәт, Майя, ди. Ул бик җиңел, Хәлимкәем. Аңа сине өйрәтмәдеммени әле? Урман җеннәреннән бәхиләтү өчен җиргә бер сулы бөртеге энә белән җеп күмеп кую да җитә. Тик шуннан соң туфрак өстенә су сибәргә онытмаямы? Хәзер минем арттан кабатла. Минем элекке күземне бир, сине тукландырам, сусаганда су бирәм, ашасың килсә аш бирәм, юл булсынга юл бирәм, нык булсынга таш бирәм. Күзгә күрен, ят ирән, җигеп куйган ат бирәм. Майя әфсен догасын укып бетерә алмый калды, кайдадыр ачыргаланып ат кешнәде. Хәлим сискәнеп тетрәнеп китте. Баксаң ул төш шаукымына бирелеп, төшендә өйләрен, Майясын күреп ята икән. Тукта, нинди хикмәт мөгъҗизасың бу? Майя аңа төшенә кереп, карчыклар сихреннән саклану өчен дога өйрәтеп китте ләбаса. Нинди дога булды әле? Онытканчы тагын бер мәртәбә кабатлап чыгасы иде. Хәлим өйрәткән доганы бер генә түгел, 3, 4, 10 мәртәбә кабатлап, ятлап чыгарга да әзер иде бу минутта. Әмма ярым пышылдап, ярым иңрәп, аны бер мәртәбә әйтеп өлгер алдым икән. Якында гына тагын яңратып ат кешнәде. Хәлим
үзен үзе белештермичә җәһәт кенә сикереп торды һәм алдындагы сәер манзараны күреп тәмам телсез калды. Аннан 10-15 адымда гына кипкән пешән түшәлгән арбасына борынын төртеп Аксай басып тора. Аррак җыйнак кына куыш янәшәсендә Хәлимнең күптәнге танышы, телсез әпә ике таякка эленгән бауга балык тезеп булаша иде. Һаман төш күреп ятам ахры дип уйлап алды Хәлим. Ләкин төш кайчанда булса бер бетә. Күл буендагы мөгъҗиза бетмәде дә бетмәде. Хәлимнең исен акылын алып шул килеш тора бирде. Ниһаять Хәлим бөтен булган акылын бер тиенгә җыеп алалды. Аның каршында күптәнге танышлары Аксай белән телсез әпә басып тора иде. Ләкин Хәлимнең зихене һаман әле бер нәрсәгә төшенә алмый интекте. Ничек күрмәгән соң аларны? Бу урыннан берничә мәртәбә үтеп киттеләр ул. Тагын да гаҗәбрәге шул булды. Балык киптереп йөргән теге Худа бәндәсе Хәлимне бөтенләй күрми иде. Аксай гына пышкырып, баш чайкап берничә мәртәбә кулак сикертеп куйды. Хәлимне сизенде ахры. Әмма ул да акыллы җан иясе буларак кешеләргә җибәрелгән сихергә бирешкән булып чыкты. Хәлим елга буендагы сихри дөньяны җимерергә, үзгәртергә теләмәде. Тиз-тиз генә җыенды да, ипләп кенә атлап кайту сукмагына төште. Артына да борылып карамады хәтта. Караса, сихер иярер кебек тоелды. Карау түгел, күл буендагы хәлләр хакында ныклап уйларга да курыкты ул. Алачыгына кайтып, түшәгенә сузылып яткач кына зихенен эшкә җикте. Нәрсә булыр бу? Әпәне Хәлимнең күз алдыннан олактыру нигә кирәк булды икән? Хәлим ярдәме белән сихер шаукымыннан кутылыр дип куркалармы? Аксайның ни гаебе бар тагы? Хәлим атланып качар дип уйлыйлармы? Әллә Аксай белән Хәлим арасында туган матур хисләрдән шикләнәләрме? Мәхәббәт сихердән өстен диләр бит. Белмәссең. Иң мөһиме, әлегә барысы да исән сау. Хәлим үзе дә бу сихри галәмәткә күнегеп бара. Гөләшнең янда булуы үзе үк күңелне тынычландыра. Тагын шуны белә. Карчыклар балага зыян салмаячаклар. Чөнки Майяның бәгыр ите бит ул, ә Майяны алар яраталар иде. Хәлимнең уйлары шунда өзелде. Ул кинәт кенә үзенең уеп йокыга китүен, дөресрәге, ниндидер төпсез упкынга очуын тойды. Кинәт аның хәтеренә төшендә чакта Майядан ишеткән мәҗүси дуга килеп төште. Су анасы сылу сакал, җир анасы җирән сакал, күк анасы көрән сакал, урман анасы бирән сакал. Шул вакыт шыгырдап алачык ишек ачылып китте. Ишек катында пәйда булган ике шәүлә Хәлимнең әфсен сүзен ишетеп кискен туктап калдылар. Аннары ниндидер таныш түгел телдә, таныш түгел дугалар укый-укый, гаҗиз бер халәттә ничек кергән булсалар, шулай кинәт чыгып та киттеләр. 4нче бүлек. Хәлим бөтен тәне авыртынып, тәне генә түгел, җаны сызланып уянды. Тәне буе өстенә авыр таш бастырып тотканнар диярсең. Әкиятләрдә дию албастылары урманга кергән кешеләрне шулай сыныйлар имеш. Ләкин Хәлимнең зихене саф, ачык иде. Тәне ничек тә үз калыбына кайтыр, җаны да тынычланыр. Зихене генә иләсләнеп китмәсен, ул ялгышса, баш бетте дигән сүз. Хәлим дәррәү сикереп торып диярлек тышка чыкты. Бу тынчу бүлмәдән тизрәк котыласы, качасы килде аны. Әмма алай гына котылам димә икән, әлеге котсыз, шыксыз алачыктан. Ишекне ачып чыгу белән, ул аяк астында тузан болыты куптарып, пырхылдатып, көл өеме өстенә басты. Менә кәмәт. Каян килгән ул бу алачык төбенә? Хәлим бу көл сукмакның янган алачыкка таба китүен чамалап алды. Теге сихер уясына барып төртелә иде ул. Ул алачык урынында кап-кара багана. Менә шул багана төбеннән килә икән бу көл тасмасы. Кемдер шуны иренмичә сибеп йөргән дигән, теге карчыклар эше генә бу. Тагын үз эшләренә керештеләр микәнни? Хәлим үзен кулга алырга, ярсый башлаган йөрәген тынычландырырга тырышты. Күңелендәге ялкынсынуны, ярсуны шундук сизеп алачак бу карчыклар. Куркуны күрсәтергә ярамый. Курку зәхмәт чакыра. Хәлим иртәнге табынга барып, тамак ялгап килде дә, берни булмагандай гадәти эшләренә кереште. Мал туар астын чистартты, кыймаларны ныгытты. Абзар кура мәшәкате ялкыткач, бакчага барып, бәрәңге төбе йомшартып йөрде. Кәбестәләргә су сипте. Соңыннан мунча янәшәсенә урман читеннән коры сары ташып иде. Бүген мунча ягасы көн булмаса да,
Хәлим мич астына ут төртергә булды. Гүя мунчада юынып алса, аның тәне генә түгел, җаны да сафланыр, чистарыныр. Күңеле төрле яктан үрмәләп керә башлаган сихердән котылыр кебек тоелды. Мунча булыр алдыннан гына утарга телсез әпә кайтты. Аксайда аның белән. Бер арба кипкән печән алып кайтканнар. Әпә шуны бушаткач, карчыклар яшәгән алачыкка таба китте. Ул әйләнеп килгәндә, Хәлим мунчага җыенып йөри иде инде. Әпәне үзе белән әйдәде. Көтелмәгән хәл. Әпә шунда ук риза булды. Сәер, бик сәер әле бу. Аның белән бергә керергәме, юкмы? Шәрәтәнгә җиннәр тиз ияләшүчән бит. Ә бу әпәне җин түгел дип кем әйтә алыр? Кире уйларга соң иде инде. Хәлим барып кергәндә, теге Хода бәндәсе ләүкә кебек җирдә шатыр-шатыр тәнен ышкып булаша иде. Кичкенә тәрәзәдән тынык кына яктылык төшә. Шул яктылык булмаса, бу пәри дөньясына керергә дә куркыр иде Хәлим. Сабынсыз нисез тәнен ышкып утыручы бу мәхлук җанга нәрсә әйтәсең инде? Куып төшереп булмый, юынсын әйтә. Күпме вакыт су күргәне юктыр мискеннең. Хәлим үзе дә ялындырмады. Дигәнче күлмәк ыштанын салып атты да ләүкәгә үрмәләде. Аның да пар бу бөркеп торган мич авызы турынарак елышты. Тәрәзәдән төшкән яктылык аның нәкъ күкрәк турында калтыранып, нурланып тора башлады. Теге әпә моңа шундук игътибар итте. Кулын сузып, сөйлдән генә торган кекре-бекре бармакларын Хәлимнең берничә бөртек йон кисәге тибеп чыккан күкрәк мендәренә тидерде. Мунча парына рәхәтләнеп, исәнгерәп, башын артка ташлап утырган Хәлим дертләп сискәнеп китте. Ләкин читкә күчеп тә утырмады. Ул бу әпәдән күптән курыкмый инде. Шулай да сак булырга кирәк. Карчыклар бу мәхлук җан аша Хәлимне ялгыштырмакчы, саташтырмакчы булалар ахры. Әнә бит ул ничек кылана. Гүя үз куллары түгел, шайтан куллары талпына аның каршында. Шайтан шәрәк кешедән курыкмый бит. Бираздан Хәлимнең күзе дә караңгылыкка еләште. Әпәнең сөяккә калган котсыз гәүдәсе аермачык беленә башлады. Кояшта янып, әллә каткан тирдән, әллә тузан кирдән кара көрән төскә кергән бу гәүдәгә чирканмыйча карау мөмкин түгел иде. Ап-пак сакал-мыеклары саргаеп, күңелне китәрерлек бер рәвешкә кергәннәр. Ап-пак күкрәк йоннары берничә урында укмашкан, бөтерчекләнеп, көдрәләнеп торалар. Ә монысы нәрсә тагын? Хәлим телсез әпә күкрәгендә бер уч кадәрле генә шәрәлек шәйләп алды. Үзе дә сизмәстән якынрак күчеп, үрелеп, әпәнең шул ачык җиренә кагылды. Һәм кыенсынып китте. Читтән берәрсе карап торса, бу ике адәми затта әллә нинди диваналык күреп, яисә гайри табигый азгынлыкта гаепләп, алардан бөтенләй дә гайрәте чигәр иде. Хәлимнең исләре акыллары китте. Телсез әпәнең күкрәгенә албасты тамгасы төшерелгән ләса. Операциядән калгандагы кебек яра җые боҗра хасил иткән, ә аның уртасында аркылы-тыркылы тагын ике буй җый. Гүя бу бәндәнең күкрәген ачканнар да, йөрәген, хәтта җанын алганнар, аннары пөхтә итеп ябып, тегеп, бетәштереп куйганнар. Хәлим бу ачышыннан тилерә язды. Башына кызу капты. Ул ашык-пышык кына юынганда итте дә, әпәнең үзен генә калдырып тышка иркен аланга чыгып китте. Бигрәкләр дә бер катлы инде мин. Бу аланны иркен дип әйтеп буламы соң? Хәлимне анда ике сихерче карчык көтә. Шыксыз алачыгы, бу алачык каршында кәпрәеп утыручы зәхмәт баганасы. Шул баганадан ишек төбенә кадәр сузылган сихер сукмагы, сихер юлы көтә. Шул галәмәт нәрсә исенә төште дә, кәефе китеп, Хәлим бөтенләй икенче якка, алан уртасындагы иген кишәрлекләренә китеп барды. Борчак инде өлгереп килә. Арыш таярысы гына калыккан. Ул учына берничә кузак борчак җыеп, кузагын ие белән чәйни башлады. Яшел сусыл кузак аның кызу мунчада кайный башлаган канын бераз басты басуын. Әмма Хәлим монда да җан тынычлыгы таба алмады. Кызын аз гына булса да күреп юаныр өчен карчыклар яшәгән алачык ягына китте. Күңеле алдамаган, Гөләш шунда гына алачык читендә, көймә арбасында йоклап ята. Әбиләр янәшәдәге тәбәнәк мич казанында пешеренеп йөриләр. Бөтен тирә-юнне төтен исе, итле аш исе тутырган. Хәлимнең дә борыны кытыкланып китте. Ләкин ул, горурлыгын җуеп, аш табынына барып утырмады.
телсез әпәне күздән гаеп итеп асраганнары өчен, кызу эш өстендә Аксайны яшереп тотканнары өчен Хәлимнең карчыкларга бик тә ачуы чыккан иде. Өстәвенә теге көлле сукмак та, әпә күкрәгенә уелган җәрәхәт тә аның булай да теткәләнеп беткән бәгырен авырттырып тырнап тора. Карчыкларның да Хәлимне бик күрәсе килеп тормый иде ахры. Башта күтәрмичә, мич тирәсендә әйләнеп тулганып йөрүләрендә булдылар. Хәлим аларга карап, мунча хакында әйтте дә үз бүлмәсенә кирип китте. Артыннан әлеге дә баягы кел тузаны гына тузып калды. 5нче бүлек. Телсез әпә табылганга да бер айлап вакыт узды. Әпә дә, Хәлим дә иртәдән кичкә кадәр кара эштә булдылар. Карчыклар үзләре дә сер бирә торганнардан түгел икән. Ашлык игүдә дә, пешән әзерләүдә дә, утын хәстәрләүдә дә башлап йөрделәр. Хәлим аптырап бетте. Каян алалар булар бу көчне, бу егәрлекне, ныклыкны? Карчыклар серен ачам дип кыен хәлләрдә дә калды Хәлим. Аларның өсләренә мунчага барып керде. Җәйге шиллә дип, пешән вакыты дип, мунчаны атнага 2 мәртәбә яга башлаганнар иде. Бер вакыт Хәлим мунчаны ягып җибәрде дә, шапкан пешәнне карап килим әле дип, урман эчендәге аланлыкка чыгып китте. Узаграк торылды микән? Ул кайтканда мунча күптән булган, ә карчыклар гөләш белән бергә әвәрә килеп мунча кирип яталар иде. Хәлим мунча яныннан үткәндә, киптерелеп иленгән карындык тәрәзә аша ишетелгән тавышларга игътибар итте. Бер дә карчыкларныкына охшамаган бу тавышлар. Үз уеннан үзе үк сискәнеп, албастылардан башка тагын кем булсын бу албасты аланында дип уйлады. Шулай да кызыксынуын басып тора алмады, якынрак килеп, колагын карындыкка терәп куйды. Менә кәмәт. Шулык сәер тавышлар. Йомшак матур тавышлы ике кыз бер сабый баланы юындырып йөриләр. Нинди матур бала бу. Су тагында матур айта балаларны. Тәннәрен мамыкта итә, кулларын канатта итә, йөрәген чуар таш итә, күзләрен ачы яшь итә. Үчтеки. Чуар таш сүзе Хәлимне сискәндереп җибәрде. Йөрәген ташта итә диме? Булар бит гөләшне сихрләргә маташып яталар. Әнә әле оешып та җитмәгән нәни йөрәген таш, ә күзләрен яшьле итмәкчеләр. Хәлим тагын бераз тыңлап карарга булды. Ләкин шул карындык тәрәзә аша мунчаның эченә кирдәй булып тырышса да, башкача тавыш-мазар ишетмәде. Тик Хәлимнең йөрәгенә теге карашым ныклап кирип уялаган иде инде. Ул үзен үзе белештермичә, тәрәзәгә ябылган карындыкның бер як читен күтәреп карады. Күтәреп каравы булды, йөрәге генә түгел, үзе дә тораташ булып катып калды. Киноларда гына була торган сәер хәлләр Хәлимне гипнозлады, сихрләде ахры. Ул буынсыз, телсез, җансыз килеш, караңгы мунча эчендәге беленер-беленмәс күренешне, әйтергә кирәк, үтә дә сәер күренешне карап күзәтеп торырга мәҗбүр булды. Чынлап та, Зифа, матур сынлы ике кыз урталыктагы эскәмиягә бер сабыйны сузып салганнар да, әфсенли өстенә чүмештән су кыялар. Озын кара чәчләре, яулык шәл кебек асылынып төшеп, арттан бөтен тәннәрен япкан, тик тулышып торган аппак күкрәкләре генә, нигә безнең матурлыкны яшерәсез дигән кебек, балкып килеп чыгалар да, дөньяны бераз үртәп торганнан соң, тагын шәл читенә кирип югалалар. Нечкә билләре яшьлектән, дәрттән тулышып торган бот балтырлары, тәннәре буенча агып төшкән бөтен суны үзләренә җыеп, ул суны ниндидер сихер белән инҗе бөртекләренә әверелдереп, тилерткеч әкият тудыручы бот аралары, барысы да гаҗәеп бер мөгъҗиза кебек тоелды Хәлимгә. Аның бөтен тәне эчке бер тетрәнү белән калтырана башлады. Ул үзенең ниндидер сихер кармагына эләгә баруын тойды. Ләкин ничек кенә тырышса да, кулын карындыктан, күзен теге ике гүзәл кыздан тартып ала алмады. Эштә пәри тантанасы, сихер туе дәвам итте. Кызлар очына алсу тимәләр кунган, йомры күкрәкләрен уйната, эскәмия өстендә сузылып яткан гөләшне кыендыралар. Кыендыралар да, чүмечләрен читкә куеп, аның тән буыннарын сыпыргалый башлыйлар. Үзләре алмашып, ниндидер әфсен такмагы пышылдыйлар. Бердә бермәк, икедән икмәк, өчтән ишмәк, дүрттән төртмәк, биштән бишмәт, алтыдан атмак, җидедән җитмәк, сигездән сикмәк, тугыздан тукмак, уннан уймак, табада кыймак, миштә бәлеш, алда ябеш, үрәкәй, үрдәк, чумдачык.
Берсенең шулай дип әйтүе булды, икенчесе кулына күз ияргәнче Гөләшне яннарындагы сулы кисмәктә чумдырып та алды. Бала салкын судан сискәнепме, карчыкларның сихер угы бәгыренә барып тидеме, кычкырып елап җибәрде. Гөләшнең тавышы Хәлимнең уйый башлаган җанын уятты. Ул нишләгәнен дә белмичә, мунча ишеген бәреп ачып, абына сыртына эчкә барып керде. Һәм ах итте. Анда бернинди гүзәл кыз да юк. Гөләш тә тамак йыртып, дөнья бетереп елап ятмый. Кызу булуга карамастан, ел әйләнәсенә кия торган кара җиләннәрен дә өсләреннән салмыйча, бала юындырып булашучы ике карчык кына бәрелә сугыла килеп кергән Хәлимгә йотардай булып акаеп карап торалар. Көтелмәгән хәлдән барлыкка килгән күңел ярсуына, йөрәк ялкынсынуына түзә алмыйча, Хәлим тәмам шашар дәрәҗәгә җитте. Әмма диванага сабышу бу минутта аның өчен олы бүләк булыр иде. Юк шул, ул теләсә дә зиһененнән яза алмый иде. Чөнки урта бер җиргә куелган сулы кисмәктә учлары белән су чәчрәтеп, рәхәт мыгырдана-мыгырдана аның җан пәрәсе, бәгыр ите Гөләш утыра. Хәлим ничек кергән булса шулай чыгып та китте. Чыгуын чыкты, әмма кая барып бәрелергә белмичә баскан урынында туктап калды. Авылына гына кайтып китәр иде дә. Эх, сихер зәхмәт белән өртелгән бу албасты утарыннан ничек тә ераккарак качарга иде. Авылда хәт мондый галәмәтләр юк. Авылда албастыларның да кеше кебекләре яши. Албасты булсалар да кеше бит алар. Кеше белән кеше ничек тә аңлаша, уртак сүз таба. Аның газиз әнкәсе дә шунда, Ак бабай да, Вәсимә карчык та шунда. Тәскирә белән Нәфисә дә. Ничек тә яшәп булыр иде әле. Аңлашып, аңлап булыр иде. Эх, әллә ялгышты инде. Ялгышты. Менә хәзер шушы минутта тотар иде дә, чыгып китәр иде берәр кая. Гөләш бар. Бу карчыклар сабыйны булай гына бирмәячәкләр. Әнә бит ничек якын итеп, үз итеп, хәтта яратып, сөеп, мунча юндырып йөриләр. Хәлимне кызыксынуы җиңде. Хәзер ничек икән дип, ул кабат мунча тәрәзәсе янына килде. Аны япкан карындыкның бер як читен күтәреп эшкә бакты. Бу юлы ул чынлап та акылдан язды. Диванага сабышырсың да шул. Мунча эчендә баягы ике гүзәл пәри Гөләшнең мамык кебек тәненә узын кызгылт бармакларын батыра-батыра үзләренең сихер йолаларын башкара. Бала инде ачыргаланып еламый, кычкырып иңрәп ярдәмгә дә чакырмый, бары тик сулкылдап, шыңшып, үзенең язмышын юрап ята. Йөрәк тамырлары гына түгел, җан тамырлары да бер өзелә икән. Хәлимнең соңгы елларда шактый чыныккан рухы бу юлы түзмәде, сыгылды, üzülде. Ауру җан канга, ауру кан аңга күчеп, бу ауру аң Хәлимне саташтыра башлады. Хәтта икенче бер дөньяга алып китеп, ни тере, ни үле бер хәлгә җиткерде. Бу аны зихене какшап, мунча буена сузылып яткан хәлсез гәүдәне кулга төшерү кыен түгел иде. Телсез әпәне чакырып китереп, мунча эченнән кызарынып, бүртенеп килеп чыккан карчыклар Хәлимне үз алачыгына кайтарып ташладылар. Аннары кичке эшләрен тамамлагач, кабат кереп, камлау йыласына керештеләр. Бу минутта дөнья тетрәнеп, урталай кителгәндәй булды. Бер якта Хәлимнең үткәне, күргәне, кичергәне, ә икенче якта киләчәге, күрәчәге, кичерәчәге. Аның тап уртасында кара рухлар сыйныфы тантана итә. Шул ук урталыкка Ходай Тәгалә ихтыяры белән рухын, мәхәббәтен канат итеп, бер гүзәл зат ашыга иде. 6-нчы бүлек. Кешенең тәне җирдән, җаны күктән диләр. Дөрестер. Явызлык тәннән, яхшылык җаннан дигән сүз дә бар. Тагын бик күп акыллы сүзләр бар. Аларның барысы да бер мәгънәгә, бер эчтәлеккә кайтып кала. Явызлык белән яхшылык көрәшенә, куллык белән ирек, ялган белән хакыйкать көрәшенә, ягъни нәфрәт һәм мәхәббәт тәгълиматларына. Кеше икәй бер каршында гына тигез, үлем белән мәхәббәт каршында. Шул ук нәрсә, үлем тән хасияте, мәхәббәт җан хасияте. Хәлим дә көрәшеп карады. Үзенчә. Яратып та, нәфрәтләнеп тә, кичереп тә, рәнҗеп тә. Калганы мөһим түгел. Иң мөһиме ул көрәште. Тәне өчен түгел, җаны өчен көрәште. Димәк, күк өчен, иман өчен, яхшылык өчен, ирек һәм мәхәббәт өчен көрәште. Һәм менә ул бирешеп җиңелеп ята.
күзләрен шардай тәгәрәтеп, кулсыз, аяксыз, телсез һәм буынсыз булып ята. Барысын да аңлый, туя, әмма берни эшли алмый. Белгән дугаларын искә төшерергә тырышып карый. Юк, берсе дә хәтерендә калмаган. Авыл хакындагы хәтер тиенчегендә дә әллә нәрсә юк. Әнисе, Майя, шул гына. Нәрсә бу? Кайда ул? Ни өчен? Нигә? Бу сәкедә аның хушы алынып, аңа китеп ятканы бар иде инде. Ул вакытта аны кендеге жан бишегә коткарып калган иде. Хәзер кайда ул кендек? Майысы белән җитәкләшеп, бәхетнең югары катына күтәрелгәч, кайдадыр онытып калдырган ул аны. Кыен чакта гына җанның кадерен белә башлыйсың шул. Хәлим кузгалырга тырышып карады. Кая ул кузгалу? Кирфек кагарлыкта хәле юк иде. Нинди галәмәт бу? Нәрсә булды аңа? Мунча, пәри кызлары, гүләш һәм менә монда. Өстенә тегермән ташы бастырып куйганнар диярсең. Йөрәге чәнчеп сызлый. Вакыт авыр үтә. Әллә ул бөтенләй тукталганмы? Югыйсә нәрсәдер булыр иде инде. Я үләр, я калыр иде. Ә булай ни үле түгел, ни тере. Үлсә хит майысы белән очрашыр иде. Шуңа күрә Хәлимне үлем куркытмый. Ләкин сөендерми дә, гүләшне кем карар, кем үстерер? Албасты карчыклармы? Бу юлы ул кыз Майя кебек илаһи саф, игелекле, кешелекле булып үсәр дип кем әйтә ала? Каялакты соң бу сихер ияләре, ник кермиләр? Ник үтермиләр Хәлимне? Барыбер бер үтерәчәкләр. Сихер бер каныкса китмиди бит. Күмерле баганада аркылы-тыркылы сызылган сүрәт Хәлимнең күңелен ишетеп тора. Кайгы үлем сулышыннан чыккан җил давылны ачык тыя ул. Ниһаять килделәр. Хәлим аларны әллә каян тоеп белеп торды. Ишек шыгырдап ачыла башлауга чытырдатып күзләрен йомды. Йомып нәрсә кырала иде инде ул? Шулай да күрмәгәндә әйбәтрәк. Карчыклар ашыкмады. Кергәч бераз хәл алып утырдылар. Бәлки, һәркем үз эченнән берәр юньсез әфсен укыгандыр. Хәлим үзе дә соңгы салам бертегенә тотынгандай, бөтен зиһенен туплап белгән дугаларына ябышты. Әмма моннан берни дә килеп чыкмады. Хәлим бер дуганы да исенә төшерә алмады. Кайдадыр якында гына гүләш елый башлады. Ялгыз гына бит ул анда. Ялгызлыктан гына еламыйдыр. Әнкәсе үлгәндә дә елады. Менә әткәсенең үлемен сизеп тә елыйдыр. Ела, бала, ела. Илак чыга, жан кала диләр бит. Җаныңны сакла. Ела. Ул арада карчыклар бүлмәне түтәсли башладылар. Шерек исе миңгерәүләтә торган сары гөмбә ашысы белән кушылып, бөтен бүлмәне сасытты. Хәлим үзенең исәнгери башлаганын тойды һәм соңгы тапкыр карап калыйм дигән кебек күзләрен ачты. Аның алдында җан ишеткеч күренеш барлыкка килде. Карчыкларның берсе колына төтен бөркеп торган комган тотканы ниндидер йола башкарып пычмактан пычмакка йөренә. Икенчесенең кулында чирек оны тутырылган шеше. Хәлим моның нәрсә икәнен белә. Авылда аны җәрәхәткә сибәләр иде. Хәлимнең бер яра җәрәхәте дә юкласа, нигә кирәк булган ул чирек оны? Башына тимер кыршау кидереп куйганнармыни? Кысыпмы кыса? Шешме? Җәрәхәтме? Булмаса булыр. Бу карчыклар аның тәнен нишләтергә уйлыйлар соң, ә? Әнә бит чирек оны тотканы Хәлимнең күлмәген салдыра башлады. Салдыргач, нәкъ йөрәк турысында күкрәген ышкырга кереште. Әллә йөрәгенә берәр зыян салмакчы буламы? Әллә йөрәген алмакчымы? Хәлимнең зиһен күге тагын бер мизгелгә генә яктырып китте. Хәтеренә мунчадагы телсез әпә килеп төште. Бу әпәнең күкрәк турысында сәер тамга җый бар иде. Албастылар тамгасы. Аның да йөрәген алганнармы? Кеше йөрәксез яши алмый. Йөрәген түгел, җанын алганнардыр. Кеше бит җансыз яши ала. Мискин булып, мәхлук булып, шәүлә яисә әпә булып яши ул. Хәлим дә теге әпә кебек гомерен шушы үләт яланында үткәрер микәнни? Гүләш, создагы гүзәл чәчәк кебек ялгызы үсәр инде. Майя кебек. Эх, Майя, Майя. Белсәң иде хәлләремне. Корбаны өстендә талпынган козгын кебек, Хәлим гәүдәсе өстендә алпан-тилпән килеп йөрүче сихерче карчык кулында ниндидер нур балкып китте. Нур да түгел, ниндидер очкын. Нишләп нур очкын булсын? Чыпчын пычак ласа бу. Озын тар пычак. Моңа кадәр пәри уены кебек кенә тыелган бу сихер йоласы
пычак белән тәмамланыр дип һич уйламаган иде Хәлим. Нәрсә кирәк бу хасис затларга? Ниндидер әши измә сөрттеләр ахры. Хәлимнең күкрәк читлеге шәнчеп сызлый башлады. Әле пычак тәненә тимәде дә, ничек сызлый? Телем телгәлиләрмени? Хәлим зиһененең томалана башлавын, үзенең ниндидер бушлыкка ачуын тойды. Аның каравы күңелендә икенче бер тоем, бүтән төрле хис. Әйе, зиһене ныграк капланган сайын, ябылган сайын, вөҗданы каршында хакыйкать капусы шул кадәр киңрәк ачыла бара иде. Кеше үлем алдында һәр вакыт исәп-хисап тота. Мин гаеплеме? Минем асылым кем? Дип үзеннән кат-кат сорый. Гомер буе улы өчен үзгәләнеп яшәгән әнкәсе өчен дә табигатьтән туып, кешеләр хисетлеген күтәрә алмыйча, кабат табигатькә китеп барган май өчен дә, кыргы язмышка дучар Гөләш өчен дә, бер гаепсездән гаеплегә әверелгән Нәфисә өчен дә, башка бик күпләр өчен дә җавап тотар вакыты җитте Хәлимнең. Менә хәзер аның күкрәк читлеген ачарлар да, җанын суырып чыгарып, кабат ябып куйгач, тәненә албастылар мөхре сугарлар. Аннары аңа яшәү җиңеләячәк, ул гадәти бер кол бәндәгә, аңсыз җансыз табигать баласына, кеше өркетеп йөрүче шәүләгә әвереләчәк. Хәлим өчен тормыш бетәчәк, язмышыннан тәкъдир дә, Ходай Тәгалә дә ваз кичәчәк. Бу язмыштан авырту гына, рәнҗеш кенә торып калачак. Бәлки кайчанда булса, ул әтисен юллап тапкан кебек, аны улы юкла, оныгы эзләп табар. Аңа кадәр әле Гөләш үсеп җитәргә тиеш. Аның малае туарга тиеш. Бу сабыйның кан тамырларында бабасыннан күчкән кан уянырга тиеш. Ул кан баш бирмичә аны бер туктаусыз борчып, бимазалап торга тиеш. Хәлим күкрәгендәге авыртуны аермачык сизде. Ул хәтта җәрәхәттән бәреп чыккан җылы кан тасмасының сул култык астына агып төшеп, җиңелчә кытыклап торуын тойды. Хәлим якты дөнья белән саубуллашу өчен бер мөһим сүз уйлап табарга тиеш иде. Шулайдыр. Үлгәндә әйтелә торган бер мөһим сүз буладыр. Хәлимгә ул сүзне эзләп интегәсе булмады. Бу сүз хатыны Май үлгәннән бирле тын сулышы, күз карашы, йөрәк тибеше, җан талпынышы, хәтта язмышы булып яшәде. Менә хәзер гомеренең соңгы мизгелләре җиткәч, ул сүз аның җан түреннән очып чыкты да, бөтен галәмне тетрәтерлек итеп, янар тауларны җимерерлек, дәрьяларны күккә чөярлек итеп яңгырап тора башлады. Майя, Майя. Кайдадыр Гөләш елавыннан туктады. Әллә Хәлим үзе дә дөнья, тормыш тавышларын ишетмиме инде? Аның үз гаме-гам, үз тавышы тавыш. Майя, Майя, Майя. Карчыклар гүя аны ишетмиде. Берсе чыра белән яктыртып тора, икенчесе пычак йөзендә нурлар уйната-уйната Хәлимнең җанын кайырып чыгарга тели. Пычакның йылан теле кебек уртадан кителгән очы түгәрәк боҗра буенча йөри. Аннары сыланган май катлама астында дерелдәп калтырап торган күкрәк мендәр өстендә кызыл тасма калдырып, кинәт абынган шикелле ыргып китә дә тап уртага барып төртелә. Аркылы-тыркылы тәре сызасы гына кала. Шуннан соң Хәлимнең җаны, хәтере һәм теле китәчәк. Аны бәхетсез, гамсыз һәм аңсыз итәчәк. Бер мәхлукка әверелдерәчәк. Майя, Майя. Һәм менә ул табигать сире, яшәеш мөгъҗизасы. Хәлим соңгы сулышын, шул сулыш белән газиз җанын өреп чыгара алмый калды. Бүлмә ишеге шыгырдап ачылды да, анда Гөләшне күтәргән Майя пәйда булды. Беренче булып карчыклар борылып карады. Караулары булды, бу галәмәттән шаклар катып, шәмнәре, пычаклары, сихерләре, ырымнары белән бергә буынсыз калып, җир идәнгә сыгылып төштеләр. Хәлим. Майя? Хәлимнең җавабы аңлы кешенеке түгел иде. Бу минутта төш күрәм дип, юкла, мәрткә киттем дип уйлады ул. Шуңа күрә карчыклар кебек каушаудан, куркудан аңын да, зиһенен дә югалтмады. Киресенчә, төшенә килеп кергән Майяга сөенеп бетә алмады. Тик нигә күкрәге сызлыйсың аның? Төштә йөрәк әрнергә тиеш түгел бит. Төштә бер нәрсәдә сызларга тиеш түгел. Майя. Хәлим, син каян? Авылдан. Нишләп йөрисең монда? Менә Гөләш елап ята иде, шуны кереп алдым. Хәзер еламый бит. Хәзер еламый. Мин үлдемме, Майя? Син үлмәдең, Хәлим. Ә син? Мин дә үлмәдем. Алай булмый, Майя.
Була, Хәлим. Нинди җен туе барамында? Нинди кан бу? Минем җанымны алдылар, Майя. Җаныңны? Абау. Ах. Шулай диде дә Майя, кулындагы баланы Хәлим өстенә чак-чак куеп өлгереп, идәндә хушсыз яткан ике албасты уртасына ауды.